2 bölmeli fatir, zamança zor yurtta. Bütün oңайлыклары бар. Televizor, internet. Kızlar için gene. 1 bölmeli fatir. Аш bölmesi zor. 15 kvadrat metr. Yaxşı вариант bu. Fotosu da var. Qarayım әле. Ona şart түгел. Мондай зур китап киштәсе аңа нәрсәгә? Ярыйсы. Мондай фатирлар күп түгел. Булмый. 6 айга гына бирәләр. Абыем 1 елга килә бит. Син эшлисең? Фатир излим. Кемгә? Бездән китәргә телисеңме әллә? Юк инде, Шиләбидән абыем килә. Укырга. Аңа излим. Ул Казан шәһәрен белми. Көзен шәһәргә студентлар күп килә. Бөтен фатирларны алалар. Яхшы фатирлар аздыр хәзер. Нишләргә инде? Газеталардан, сайтлардан карыйм. Изләгән, тапкан диләр. Танышлардан, дуслардан да сорарга кирәк. Бәлки алар беләләрдер. Яхшы, рәхмәт. Хәзер язам. Иртәгә университетта да сорыйм.